Дәвам итәбез. 531 хадис ган Анас. Анна Наби саллаллаху алейхи ва саллям кал, "Иза нудия бис-салати фатах э, футихат абвабус сама вастаджибу дуа". Игътибар итегез. Бик э, мөһим хадис. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Әгәр намазга чакырылды икән, ягъни азан әйтелде икән, азан, Шушы вакытта күкләрнең ишекләре ачыла. Күкләрнең ишекләре ачыла һәм догага җавап бирелә. Ягъни бу вакытта дога кабул кылына һәм дога кире кагылмый. Кайсы вакытта? Азан әйтелгәннән соң. Азан әйтелгәннән соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хәдистә әйтте, Анастан хәбәр ителә, Анна Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям кал, Әд-дуа бәйнәл әзан вәл икама ла юрат. Азан белән камәт арасында кылынган дога кире кагылмый. Кире кайтарылмый, ягъни бу догага җавап бирелә. Шуңа күрә э, азан ишеттек икән, менә бу догага вакыт. Менә бу догага вакыт. Шул вакытта дога кыл, Аллаһтан сора барлык хаҗәтләреңне, барлык кирәк-яракларыңны, һидаят сора. Гафу сора. Җәннәт сора, әти-әниең өчен сора, балаларыңа тәүфик, үзеңә тәүфик сора, башка, хәтта үзеңә кием сора. Саулык сен, нәрсә сорый аласың, шуны сора. Чөнки бу вакытта дога кабул кылына. Бу вакытта дога кабул кылына. Монысы беренче, икенче мәсьәлә. Күп кеше уйлый, азан белән камәт арасында бар тик мәчеттә утырганда гына дога кылырга дип. Ләкин, мәсәлән, э, бик күп кеше, бик күп кеше, мәсәлән, өйдә азан ишетте икән, дога кылмый. Галимнәребез әйтә, монда бар нәрсә, чөнки хадистә килде, азан белән камәт арасында диде, ләкин кайда икәнен әйтелмәде. Шуңа күрә хәтта син өйдә утырганда, бигрәк тә хатын-кызлар, чөнки ир кешеләр э, намазда мәчеттә булырга тиешләр. Бигрәк тә хатын-кызлар, балалар, син азан тавышы ишеттең икән өеңдә, дога кыл. Дога кыл. Бу вакытны э, бушка уздырма. Аллаһу алам.